Исәнмесез, хөрмәтле, миннән сиңа сәлам тапшыруын алып баручы якташларыбыз. Бүген 14 ноябрь көнне Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында гомер кичерүче кадерле тормыш иптәшем, яраткан әткәебез, сөекле бабакаебыз Әдһәм Ибраһим улы Талипов 60 яшьлек юбилеен каршылый, дип башлана әлеге котлау хаты. Шул уңайдан без якыннары, хатыны Фәгимә Самятовна, кызлары Динара, Регина, кияүләре Фаил, Радик, оныклары Булат, Артур, Эльза чын күңелдән котлап, аңа иң җылы теләкләрне җиткерәбез. Газизыбыз күп балалы гаиләдә, агроном һәм бухгалтер булган әби бабабызның сөекле уллары булып дөньяга туа. Мәктәпне тәмамлап, шоферлыкка укый. Аннары армия сафларында илебез алдында булган бурычын 2 ел намуслы килеш үтәп кайта. Кайткач башлап мәктәптә, аннары авыл хуҗалыгы комплексында шофер булып эшли. Гомумән бүгенге көнгә кадәр 40 елдан артык ул машина йөртә. Хәзерге вакытта мәктәп автобусында балалар йөртүче булып эшли. Кадерлем минем, бүген синең матур туган көнең. Шул уңайдан ихластан сине котлыйсым килә. Бар йөрәгем түреннән чыккан теләкләрне бары сиңа җиткерәм. Гомер юлларымда тик син генә, таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Алды көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап баручым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янучым. Синең кебек беркем ярата алмый балаларны, оныкларыңны. Синең кебек беркем бирә алмый иркәләүне, сөю һәм назны. Янәшәмдә сине тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык күрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Күрмә кайгы, белмә хәсрәт, шатлан да син, көл дә син. Мәңге яшь булсын йөрәгең, картаюны белмәсен. 100-гә хәтле яшә, хәтта 100-дә соңгы чик түгел. Җырдагыча сиңа кояш гомере тели безнең күңел. Син әле солдаттан кайткан егетләр кебек кенә. 60-ның аргы ягында яшә син көлеп кенә. 60 еллык хәзинәңнең кадерен белеп кенә. Бүген синең юбилеең әти. 60 яшең, Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезен, әни өчен тормыш тирәге. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит безне уйлап типкән йөрәгең. Бер кайчан да авыр сүз әйтмәдең. Киңәшләрең булды үтемле. Шуңадыр ул яшибез без әти кызартмыйча синең битеңне. Абынганда җайлап аңлатасың, сабыр төбе алтын икәнен. Син тамыры булсаң, без тармагы, җиргә берегеп үскән имәннең. 60 яшь ул ирләр өчен бары картлык чорының якты язлары. Әле алда шаулап торган гомер, оныкларның күңел назлары. Рәхмәт әти сиңа барысы өчен, тәрбиеңә, биргән назыңа. Күңел тынычлыгы юлдаш булсын, картлыгыңның якты язында. Хөрмәтле Әдһәм Ибраһимович, бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Uşağın etkey saklıysan künde, uçlarına bizni salıp jılıptın salkın tünde. Etkey bägrim kullarını sıypap nazla bu bemiz. Uzun ömür ak bäxtler siňa hamman telerbiz. Uzun ömür ak bäxtler siňa hamman telerbiz. Kullarından belip Turmuşunun köp sirlerin, şul kulları süyüp üstürgen məxəbət yemişlərin. Ətkey bägrim kullarını
сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Алтынга тең кулларыңны басса да тирән эзләр. Шул куллардан да назлырак иркәләр безнеке менәр. Әткәй бәгърем кулларыңны сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Әткәй бәгърем кулларыңны сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Озын гомер ак бәхетләр